Эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал. Хәерле кич. Бүген Кремльдә Казан изге ана иконасы соборын торгызуга зур өлеш кертүчеләрне бүләкләделәр. Татарстанның дәүләт киңәшчесе, Яңарыш фондының попечительләр советы рәисе Минтимер Шаймиев төзүчеләр көн алдыннан республикадагы тарихи төзелешләрнең берсе булган гигант проектка нәтиҗә ясады. Собор ачылу федераль дәрәҗәдә ел вакыйгасына әйләнде. Археолог, архитектор, дизайнер, сынчы, рәссам һәм башка һөнәр ияләренә рәхмәт хатлары тапшырылды. Аңа кемнәр лаек? Тантанадан Фәрүзә Мәҗитова. Бүген Казан Кремлендә бүләкләү тантанасы иртәдән башланып китте. Казан изге ана иконасы соборын торгызуда катнашучыларга рәхмәт хатлары тапшырдылар. Огромное вам спасибо за тот вклад. Дай Бог, чтобы у вас в жизни, в семьях, с детьми и во всех отношениях было все благополучно. И жить этой доброй миссией, чтобы было хорошо для души. Когда меня спрашивают, что такое счастье, я уже как-то говорил, у меня свой ответ есть. Когда спрашивают, подумайте, счастье – это состояние души. Рәхмәт сүзләре археолог, архитектор, дизайнер, сынчы, рәссамнар, хәйриячеләр, соборны торгызуда катнашып булганнар адресына яңгырады. Әсхат Сәфәров үз чиратында тарихи мирасны кайтаруда Яңарыш фонды һәм аның җитәкчесе Минтимер Шәймиевның ролен ассызыклый. Настоящей душой Бу проектның йөрәге дип мин Россиянең хезмәт герое Минтимер Шәймиевне атар идем. Ул безне үз янында туплап команда булдырды. Әйдәгез аны проектның тәмамлануы белән котлыйк. Бүләкләнүчеләр исемлегендә бүген 90-га якын кеше Татарстан президентының рәхмәт хатларын Әсхат Сәфәров тапшырды. Спасибо вам большое за содействие фонду. Күрше залда Яңарыш фонды җитәкчесенең рәхмәт хаты белән Татьяна Ларионова бүләкләде. Айрат Сиддиков җитәкчелегендәге археологлар командасы соборны борынгысы белән тәңгәләштереп торгызуда зур эш башкара. Күп кенә кадәр билгеле булмаган собор белән бәйле булган, аның тирәсенә бәйле булган тарихи яңа ачышлар, яңа белемнәр үзебез өчен дә һәм халык өчен дә ачтык. Төзүче, архитектор, дизайнер, рәссамнар осталыгы аерым игътибарга лаек. Это неожидаемая награда. Бу зур командабызның эш нәтиҗәсе, көтелмәгән бүләк. Без шәһәргә, республикабызга тарихи корылма булсын дип тырыштык. Большая работа предстояла. Безнең алда төп бурыч бер гасыр элек җимерелгән соборны элек ничек булган шулай итеп торгызу иде. Килеп чыкты дип саныйм. Төзелеш барышын һәр даим күзәткән телеканал җитәкчеләрен дә бүләкләделәр. Это неоценимый вклад в фонд возрождения. Мы стали известны не только Татарстану, мы стали известны всей стране, да и миру тоже, во многом благодаря вам. Поэтому примите письмо и огромнейшие слова благодарности. Эта работа продолжится. Спасибо вам за доверие. Главное это доверие. Мы постараемся его оправдать. Спасибо, большое, спасибо. Бүген собор төзелешенә зур өлеш керткән, тик бүләк алырга өлгермәүчеләрне дә искә төшерделәр. Сүз митрополит Феофан турында. Владыка Феофан это Владыка Феофан ул янмаган учакка да ут өстәл атырган олы шәхес иде. Дөньяда яшәгәндә бик күп бөек эшләр башкарды. Хәзер ул бакыйлыкка күчте. Соборны торгызу 5 елга сузыла. Аның өчен 3 миллиардтан артык акча җыелган. Бүген ул Казан бизәге, иҗат әһелләре үз чиратында аның матурлыгын җырларга салган. Минтимер Шәймиев билгеләп үткәнчә, алда тагын бөек эшләр көтә. Киләсе елга Идел буенда ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулу уңаеннан Казанда җәмигъ мәчете төзү планлаштырыла. Сейчас вынашивается идея о заложении начала строительства мечети. Я не могу так точно сказать, предполагаю, возможно, имени 1100-летия Сатафович принятия ислама. Название было бы очень подходящим. Тантанадан соң кунаклар собор янында истәлеккә фотога төште. Бүген собор ишекләре һәркем өчен ачык. Ул татарстанлыларның рухи мирасы, уртак көч белән торгызылган, киләчәктә кадерләп сакланачак. Халыклар арасындагы дуслык үрнәге булып торучы дини, мәдәни, тарихи архитектура һәйкәле. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Күмәк иммунитет булдыру өчен республика халкының 80% вакцина ясаткан булу кирәк, 60% кына азрак. Бу хакта бүген Татарстанда санитар-эпидемиологик вазгыятькә багышланган матбугат конференциясендә хәбәр иттеләр. Ковид белән авыручылар саны арткан, шул исәптән Татарстанның 273 оешмасы хезмәткәрләренә вакцина ясату күрсәтмәләре дә җибәрелә. Алар үтәләме? Бу хакта Динә Хәсәметдинова материалы.
Уровень заболеваемости в июле был выше уровня заболеваемости июня. Бір ай элек республикада күненә уртача 49 кешегә ковид диагнозы куелган булса, хәзер авыручылар саны арта төшкән. 1,5%-ка диләр белгечләр. Вирусны җиңеп чыгу өчен күмәк иммунитет кирәк. Оператив штабта халыкның 60%-ы гына прививка ясатуны азрак дип саныйлар. Принято такое решение и есть. Хәзер оператив штаб тарафыннан күмәк иммунитет өчен 60% кына аз дигән карар кабул ителде. Безгә 80%-ка кадәр җитәргә кирәк. Бу эшне 1 ноябрьгә кадәр башкару зарур. Татарстанда вакцина ясатучылар саны 863275 кешегә җиткән. Шуларның 642587-се икенче дозасында алган. 1 июльдән республикада ковид белән авырганнар өчен нигезле диспансерлаштыру каралган. Аны яшәү урыны буенча теркәлгән сырхауханәдә үтеп була. Углубленная диспансеризация этаптан тора. Birinci etap içinde biz anda anketирование ясыйбыз, кон корыйбыз, физический нагрузка тестларны корыйбыз, һәм икенче берләр берәр ниндей хәтер авырулар без анда күрсәк, без пациентны инде икенче этапка күчерәбез. Роспотребнадзор Татарстанның 273 предприятиесе хезмәткәрләренә вакцина ясату хакында күрсәтмә җибәргән. Бу оешмаларда ковид белән авыручылар теркәлгән. Шул исәптән пандемия сәбәпле кертелгән кагыйдәләрне үтәүдә тикшерелә. Июль айында тикшерелгән 1100-гә якын предприятиянең 200-ендә пандемия сәбәпле кертелгән кагыйдә бозу очраклары теркәлгән. Шуның 11-е эшен туктаткан. Бу иң беренче чиратта сәүдә итү һәм җәмәгать туклану урыннарына карый. Бу күрсәткечләр июнь аена караганда күбрәк. Татарстанда хезмәткәрленең 60%-тан артыгы вакцина ясаткан предприятиеләр бар. Бу КАМАЗ заводының 2 бүлекчәсе, бер сәүдә үзәге, банк бүлеге һәм Казан электротехника заводы. Таких на сегодня уже 6. Мондый оешмалар әлегә 6. Алар арасында вакцинаны 60, 70 һәм хәтта 90% хезмәткәрләре ясатканнары да бар. Димәк, бу эшне оештырып була дигән сүз. Сәламәтлек саклау министрлыгыннан алынган мәгълүматлар буенча хәзер Татарстанда ковид госпитальләрендә 20% урыннар буш. Динек Самдинов, Алмазиядинов, Яңа Гасыр каналы. Быел Татарстанда алимент түләүдән качып йөрүче ата-аналардан суд приставлары ярдәмендә 300 миллион сум бурыч кайтартылган. Тик мөрәҗәгатьләр саны кимеми. Бүген дә суд приставлары идарәсендә чираттагы онлайн кабул итү көне узды. Бу юлы анда Татарстанның кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиле дә катнаша. Белгечләргә кемнәр һәм нинди сораулар белән шалтырата? Роня Абдрахманова тыңлады. Бу шалтырату Түбән Камадан 46 яшьлек әти кеше инде берничә ел баласына алимент түләүдән качып йөридиләр. 500 мең сум бурычы җыелган. Иратны эш урыны буенча да таба алмаганнар, шалтыратуларга да җавап бирмәгән. Вот в соответствии с теми сведениями, которые сейчас есть. Суд приставлары тикшергәннән соң шул ачыкланды. Пенсия фонды хәбәр итүенчә, аның эш урыны бар, әмма әлеге адрес буенча приставлар эш бирүчене таба алмады. Обязательно руководителя исполкома я направлю, чтобы ваш вопрос тоже взяли на контроль. Чираттагы шалтырату Ширмешән районыннан. 25 яшьлек ире 2 яшьлек кызына алимент түләмиди. Әнисе балага 3 яшь тулганчы үзенә дә алимент түләтергә гариза язган, әмма нәтиҗәсез. После того, как стало известно о том, что он уволен, Аның эштән киткәнлеге билгеле булгач, теркәлгән урынына бардык. Әнисе улы монда яшәми диде. Тикшерү барышында иратның машинасы да күчемсез милкедә булмавы ачыклана. Суд приставлары аңа карата чит илләргә чыгуны тыю турында күрсәтмә чыгарган. Әмма бу гына ярдәм итми. Бурычы булган кеше рәсми рәвештә бер кайда да эшләми. Арест салырлык милке юк икән. Бу очракта баласын ялгыз тәрбияләүчеләргә нишләргә соң? Ул вакытта язарга кирәк полициягә һәм судебный приставларга. Аннары уже суд аркылы без вести пропавший менә шундый карарны чыгарталар и аннары уже пенсионный фонд аркылы ул гаилә акча ала. Татарстанда алиментларын түләмәүче кешеләр саны быел 20 меңгә якын, һәм шуның 10% хатын-кызлар ди белгечләр. Аларның гомуми бурычы 100 миллион белән исәпләнә, һәм шуның 300 миллионын суд приставлары быел түләтә алган. Бу былтыргы белән чагыштырганда 2 тапкырга күбрәк.
Моңа ирешүнең берничә шарты бар. Алиментчыга карата административ һәм җинаять эше кузгату. Быел Татарстанда андый эшләр саны 20%-ка арткан. Нәтиҗәсе булгач, мөрәҗәгать итүчеләр дә күп. Әйтик, бүгенге онлайн кабул итүдә 20ләп кеше белән аралаштылар. Татарстанның төрле районнарыннан шалтыраталар. Приемы проводим уже. Мондый кабул итү көннәре апрель аеннан бирле оештырыла. Бу 5нче утырыш. Шушы вакыт эчендә йөзләгән гариза бирүче белән аралаштык. Һәр берсенә ярдәм итәргә тырышабыз. Әйтик, бүген генә эш алиментчының милкенә арест салу турында акт төзелде. 2 кешене эзләүгә бирдек. 3 кешенең эш урынын ачыклый алдык. Аралашуның мондый форматы халыкта зур кызыксыну уята. Видео элемтә аша киңәш алучылар арасында хәтта чит төбәк кешеләре дә бар диләр. Онлайн кабул итү көннәре ай сайын оештырыла. Моның өчен алдан язылырга кирәк. Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Укучыларга дигән 10 мең Казан халкы әлеге сумманың күпмесен мәктәпкә җыену өчен тотачак. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Татарстанның алтын куллы яшьләре WorldSkills стандартлары буенча ил чемпионатының финалында чыгыш ясарга әзерләнә. Ярышлар август ахырында Уфада узачак. Анда республикадан 163 кеше якларга тиеш. Бу көннәрдә яшьләр Казан читендәге кунакханәдә җыеннар үткәрә, мастер-классларда катнашалар. Татарстан командасының җиңүгә өмете нинди? Акыллы һәм алтын куллы яшьләр белән Илдар Сафиуллин да аралашып кайтты. Это очень классно, это когда особенно еще получается, ты ловишь незабываемые впечатления, эмоции. Башкарган хезмәттән ләззәт алу өчен бәхет ди Руслан Ясавиев. Уфада узачак чемпионатта робот техникасы компетенциясында катнашачак. Ул Казанның элемтә һәм мәгълүмати технологиялар көллиятендә укый. В школе мне предложили... Мәктәптә укыганда миңа мобиль робот техникасы ясарга тәкъдим иттеләр. Конкурста катнашып карадым, ошады. Шуннан кызыксына башладым. Төбәк арасындагы ярышта алтын медаль яуладым. Безгә бары тик биремне әйтәләр. Робот нинди булырга тиеш, анысын үзебез уйлап табабыз. IT-лицей студенты Камил Сиддиков та җаваплылыкның зур булуын аңлый. Ярты ел башта күтәрмичә әзерләндек ди. Веб эшләнмәләр компетенциясында чыгыш ясаячак. Без бик ныклап әзерләндек, җиңәргә тырышабыз. Мин бу профессияны яратам. 25-ннән 29 август көннәрендә Уфада яшь профессионаллар арасында ил чемпионатының финалы узачак. 16дан 25 яшькәчә катнашучылар төзелеш, мәгълүмати инженерлык технологиялары, иҗат һәм дизайн, хезмәт күрсәтү, транспорт һәм логистика, мәгариф өлкәсендә осталыкларын күрсәтә. Финалда 1800 кеше катнашачак. Азия, Тын океан төбәкләре һәм бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләреннән киләчәкләр. Көндәшлек көчле. Конкурсантлар бик зур ел үттеләр. Башта үзенең колледжларында чемпионатлар булды, аннары Татарстан Республикасы чемпионаты. Хәзер инде 6 ай алар бу финалга әзерләнделәр. Җиңүчеләр киләсе елда Шанхайда узарга тиешле дөнья чемпионатына юллама алачак. Республиканың җыелма командасы әгъзаларына Татарстан мәгариф министры Илсур Хәдиуллин хәйр фатихасын бирде. Җиңеп, үзләрен күрсәтеп, үзләре сөйнеп, безне сөендереп кайтуларына безнең иманыбыз камил. Чөнки алар шу хәттә тырышлар, алар шу хәтле акыллылар. Кайбер вакытта әйтергә кирәк, менә артык инде шушы яшьтә үк аларның уйлаулары, фикер йөртүләре шу хәтле өлкәннәрнең кеше келде. Татарстанны финалда 163 кеше тәкъдим итәчәк. Призлы урыннар өчен республика җыелма командасы 126 компетенциядә катнашырга җыена. Бүгенге очрашу урыны бердә очраклы гына сайланмаган. Чемпионатта катнашучылар өчен нәкъ менә шу Казан читендәге урманда кунакханәдә 2 көн җыеннар үтәчәк. Шул вакыт içinde алар иң беренче чиратта бер-берсе белән таныша, төрле уеннарда көч сынашачаклар. Чемпионатта көчле рухлы булу өчен психологлар белән дә әңгәмәләр каралган. Кыскасы, нәкъ менә бердә алар чын бердәм команда булып тупланырга тиеш. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Сез сәләтле, хезмәт сөючән бар нәрсәне булдырасыз. Шуңа да республика көчле һәм алдынгы төбәк. Бүген 49 Татарстанлыны Кремльдә Алексей Песошин шулай сәламләде. Аларга Россия президентының рәхмәт хатларын, дуслык ордены, Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордена медален тапшырдылар. Тантаналы чарадан Алия Хайретдинова. Казан Кремлендә бүген алкышлар тынмый. Залда үз һөнәрләренең осталары. Сез үз хезмәтегез белән ил үсешенә зур өлеш кертәсез, ди Алексей Песошин. Дорогие друзья, залогом успешного развития Республики Татарстан является ежедневный труд наших жителей. И сегодня именно вы здесь не случайно.
Ваш талант, трудолюбие, стойкость сделают нашу республику сильной. Орденом дружбы награжден Тебавчич Ранка. Дәүләт бүләкләрен мәдәният, фән, медицина һәм башка тармактагы алдыңгылар ала. Ранко Типавчевич 12 ел элек Татарстанга күченә. Универсиаданы, футбол, су спорт төрләре буенча дөнья чемпионатларын оештыруда катнаша. Бүген ул дуслык ордены белән бүләкләнде. У нас реально волонтерлар, җитәкчелек, барлык хезмәткәрләр бездә берләшеп, аңлашып эшли белә. Башкалар башкара алмаганны без тиз арада нәтиҗәле итеп үтәп чыгабыз. алга и без булдырабыз. Гадәттәгечә залда медицина хезмәткәрләре күп. Бүген Татарстанның атказанган табибы дигән мактаулы исемгә теш табибы Эльвира Зарипова һәм туберкулезга каршы көрәш балалар диспансерының җитәкчесе Наил Вәлиев лаек булды. Я вырос в семье врачей. Мин табиблар гаиләсендә үстем. Әтием һәм әнием дә Татарстан Республикасының атказанган табиблары. Бу минем өчен икеләтә зур дәрәҗә. Кемдер бүләкне тыйнак кына кабул итә, ышанычны аклап булырмы дип уйлана, кемдер тормышын Татарстан белән бәйләгәненә сөенә. Хезмәт ветераннары Асия Нурдинова һәм Сабирхан Мөхәрләмов фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләнде. Вахитов районының элеккеге башлыгы республиканың бүгенгесенә шатланып туя алмый. Кабан буйларын, bütün паркларны, мәйданнарны, йортларның алар бөтенләй икенче белән инде ул Шундый ук бүләк Татарстанның халык артисты, җырчы Зөлфия Шакировага да тапшырыла. Бу бит әле алдыңда, котылдың, хей дип мактанып йөри торган әйбер түгел. Моны бит акларга кирәк. Әле Ходаем Аллаһка менә исәнлек, саулык биреп, тагы да ныграк эшләргә Ходаем Аллаһка саулык, сәламәтлек бирсә. Һөнәри компетенцияларны үстерү үзәгенең World Skills дөнья чемпионатын оештыруда өлеше зур. Әлеге дәүләт бүләген 7 еллык хезмәт нәтиҗәсе дип атый Эмиль Гыбайдуллин. Бу безнең финиш, бу безнең бер яктан, икенче яктан бу безнең яңа эшләргә безне алга бара инде. Шуңа күрә мин уйлыйм, берничә елдан монда бу Кремльдә, мондый церемонияда безнең яңа кешеләр, безнең яңа студентларыбыз да басып тора да. Яңа гасыр телерадио компаниясе эшендә бүген тантаналы көн булды. Атказанган матбугат һәм массакүләм коммуникацияләр хезмәткәре дигән мактаулы исем режиссер Наилә Кузинага тапшырылды. Всегда мечтала заниматься телевидением. Телевидениедә эшләргә хыялландым, тормышымны аның белән бәйләдем. Яраткан эшең булып, әле хезмәтеңне шулай зурлап та торсалар, бу олы бәхет. Зур кызыклы проектлар тапшырганнары өчен рәхмәтемне белдерәм. Россия һәм Татарстан дәүләт бүләкләрен 49 татарстанлы алды. Алия Хәйретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Кайгылы хәбәр. Татарстан телевидениесе ветераны Талгат Сабитов вафат. 1979 елда күчмә телевизион станцияләр инженеры булып эшкә урнашып, хезмәт юлында төрле вазифалар йөкләнә аңа. Әмма нинди генә эшкә алынмасын, ул намус белән башкарып, коллективта тирән ихтирам казана. Яңа гасыр телерадио компаниясе Талгат Сабитовның туганнары, якыннарының тирән кайгысын уртаклаша. 71 яшендә арабыздан вакытсыз киткән хезмәттәшебез истәлеге күңелләрдә сакланыр. Ул бөтен гомерен телевидение һәм радиога багышлаган шәхес. Һөнәренә тугры калып, лаеклы ялга чыккачта студиядан тыш яралар бүлеге инженеры булып эшли. Тормышта да, һөнәрендә дә үз урынын тапкан һәм шуның белән бәхетле яшәгән кеше. Безнең телекомпанияның нигезе, безнең телекомпания йөрәгенең бер өлеше. Менә бүген бу йөрәкнең бер өлешен югалттык без. Шуңа күрә йөрәк белән сизәм. Чөнки мин аның белән озак еллар эшләдем. Ул күп еллар бергә булды, ул миңа күп булышты, ул телекомпания күп кешеләргә күп булышты. Ул шу хәтле менә эшен яратадыр, кешеләрне яратадыр, тырышадыр. Телевидениедә хезмәт юлын 1979 елда башлый Талгат Сабитов. Күчмә телевизион станция белән бөтен республика күрше төбәкләрне йөреп чыга. Татарстан, Россия күләм мөһим вакыйгалар, дөнья күләм масштабтагы спорт ярышларын трансляцияләүдә катнашкан кеше. Эшкә урнашуга СССР халыклары спартакиадасы, аннан соң 80нче елга Олимпиада, Мәскәүдә зур вакыйгаларны яктырталар. Спартакиада народов СССР 79 год, это как тренировка к Олимпийским играм 80-х. И потом Олимпийские игры 80-х. То есть мы работали на нескольких объектах. Это основной объект был Олимпийская деревня. Ул Россия дәрәҗәсендәге белгеч иде ди Николай Фишбен. Алар Олимпиадада бергә эшли, озак еллар иңгә иң куеп хезмәт итә. Тогда не было таких
станций, как сегодня. Ул чакта хәзерге кебек спорт каналлары да, аларныкы кебек станциялар да юк иде. Көн саен нәрсә дә булса софтан чыга, юлда ремонтладык. Мондый вакыйгалар үзәгендә кайнау беренчедән кызыклы, икенчедән җаваплылык та зур, үз катлаулыгы бар. Андый чакта коллективта ышанычлы кешеләр булу бик кирәк. Тәлгат Фәтхулович шундый иде, бик ачык, тәрбияле, көнләшә белмәде. Отзывчивый, душевный. Ярдәмчел, яхшы күңелле аралашучан, һәрвакыт ярдәм итәргә әзер. Үз эшенең остасы, бик яхшы кеше иде. Башта инженер, аннан күчмә телевизион станцияләр башлыгы, Татарстан телерадио компаниясе рәисе урынбасары, Яңа гасыр телерадио компаниясенә нигез салынган чорда гомуми мәсьәләләр буенча 2004 елдан радио тапшырулар буенча генераль директор урынбасары тармак үсешенә зур өлешен ассызыклыйлар. Шушы картотекага килеп, кагаз картотекага үзенә кирәкле язманы табып, ленталар арасыннан актарып алырга кирәк иде. Ләкин менә шушы Тәлгат Фәтхулович заманында бөтен архив цифрлаштырылды. Тәлгат Сабитов тарафыннан татар музыкасының алтын фондын, җырларына, инструменталь көйләренә, халык композицияләрен саклау буенча күләмле эш башкарыла. Нинди генә сорау белән керсәң дә, журналистикага кагылышлымы ул, синең тормышыңа кагылышлымы, ул һәрвакыт тыңлап, төпле киңәшләрен бирә иде. Һәм менә ул безнең күңелләрдә дөрестән дә татар радиосы, татар телерадио яшәсен дип җан атып яшәгән кеше буларак истә калган. Аның китүе бик зур югалту. Беләсезме, ул безгә радиога монда иң кирәк чакта, нәкъ шундый җитәкче кирәк вакытта килде. Чөнки ул техниканы 5 бармагы кебек яхшы белә. Читтән караганда ул шундый бик таләпчән, якын барырлык, хәлеңне сөйләрлек дип тә уйламыйсың әйме. Һәм ул сине кешелеклелеге белән аңлап, хәлеңә кереп, һәрвакыт шундый матур булып күңелемдә калды. Тәлгат Сабитов өчен телевидение икенче өе иде. 42 ел гомерен ул шушы тармакка багышлый. Иртәгә аның белән хезмәттәшләре Яңа гасыр телерадио компаниясендә хушлашачак. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Данлыклы Стрижи төркеме очучылары бүген Казанның Восток лагерына килде. Биредә алар балалар белән очраша, очучылар яшь буынның сорауларына да җавап бирәләр. Истребительнең тизлеге ничәгә кадәр җитә ала, күктә куркыныч түгелме? Легендар Восток лагере әле быел гына капиталь төзекләндерүдән соң ачылды. Бүгенге очрашу бу урынга бигрәк тә туры килеп тора. Монда хәтта корпусларда танылган космонавт исемнәре белән атала: Гагарин, Титов, Николаев һәм башкалар. Балалар үз сорауларын очрашу башланган чук яудыра башлады. Данлыклы Стрижи төркеме белән көн саен күрешеп тормыйсың шул. Лагердагы шартлар һәм мөмкинлекләр белән экипаж әгъзалары да таныша. Это прекрасно. Балаларның авиация, космонавтик кебек юнәлешләр белән кызыксынуы бик яхшы. Алар арасында безгә алмашка килүчеләр дә булырга мөмкин бит. Военная ситуация. В первую очередь мы предназначены для того, чтобы защищать вас, защищать нашу страну. Поэтому, конечно, бывали. Хәзер монда 4нче смена бара, анда 150 малай ял итә. Сораулары да егетләрчә. Очкычның иң зур тизлеге нинди, күктә вакытта ничек курыкмаска һәм очучы булыр өчен нишләргә? В первую очередь для летчиков самый популярный вопрос. Иң еш бирелә торган сорау күктә куркыныч түгелме? Тизлек, биеклек турында сорыйлар. Балачакта һәр нәрсәне тулы куәтенә татып карыйсы килә бит. Узнать, чем они живут. Яшь буын һәрвакыт кызыклырак фикер йөртә. Аларның яшәешен белү безгә дә кызык. Авиация турында нәрсә уйлыйлар, балаларны ни кызыксындыра? Нәрсә борчый? Балалар арасында киләчәктә очучы булырга телим диючеләр дә булды, әмма моның җаваплы һәм куркыныч һөнәр икәнен аңлыйлар. Очушу бик кызык һөнәр, ләкин мин очушу булырга бик тә теләмим, чөнки бу бик куркыныч һөнәр. В детстве хотел стать летчиком, потому что это высота, это круто. Потом во многие страны можно поехать. Лагердагы бу сменаны мин күкне сайлыйм дип атаганнар. Малайлар монда төгәл фәннәр буенча олимпиадаларга гына әзерләнеп калмыйлар. Аларга авиация һәм космонавтика турында да сөйлиләр. Аларга әлбәттә космос юнәлеше бик кызык. Белгәнегезчә, физика, математика, информатикалар барысы физика космик юнәлеше белән бәйле. Шуңа күрә әлбәттә кайберләре космоска ишарат итәләр, космонавт булырга телиләр. Очрашу ахырында истәлеккә фотосурәт. Кем белә, бәлки 10 еллар узгач бу малайлар үзләре дә Восток лагерына очучы буларак килер. Илгиз Шәкүров, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа гасыр каналы.
Читекләр, самавыр, балчыктан уенчыклар һәм кыңгыраулар чыңа бүген Алабуга шәһәрендә 14-нче бөтен Россия спас ярминкәсе ачылды. Анда Россиянең төрле төбәкләреннән йөзләгән сәнгать остасы үзләренең кул эшләнмәләрен тәкъдим итте. Халык һөнәрчелеге белән Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм Россия Дәүләт Думасының мәдәният буенча комитет рәисе Елена Емпольская да катнашты. Үз тарихларын һәм мәдәниятен ничек саклыйлар, 3 көн дәвам итәчәк ярминкәдә нәрсәләр сатып алырга мөмкин иде. Тулырак Айгөл Бәдретдинова. Җыр, бию һәм милли костюмнар ярминкә кунакларын шулай каршы алдылар. Быел ул 14-нче мәртәбә үткәрелә. Фәрит Мөхәммәтшин төрле халыклар үз куллары белән ясаган сувенирлар белән кызыксынды. Приехать на Спасскую ярмарку и не приобрести памятный сувенир – грех большой. Россиянең төрле төбәкләреннән йөзләгән эшмәкәр алар үз кәсепләре белән таныштыра. Монда Түбән Новгород хакламасы да, удмуртларның агач эшләнмәләре дә, менә Тывадан Аяз Кагай ул үз төбәкләрендә табылган таштан тау кәҗәсен ясый. Этим камнем наши предки давно занимаются нерезным искусством. Әлеге сәнгать түрі белән ата-бабаларым да шөгыльләнгән. Үзем дә кечкенәдән үк өйрәндем. Әлеге таш агалматолит дип атала. Аны буяп та торасы юк, табигый төсе бик матур. Ә монда Казан остасы татар читекләрен тәкъдим итә. Шунда ук ясап та күрсәтәләр. Бу һөнәр зур сабырлык кирәк монда. Из 100 человек, которые этим интересуются, лишь 15 человек садятся за станок. Республикабызда гына 173 төрле милләт вәкиле яши. Һәрберсе үзенең гореф-гадәтләрен, милли үзенчәлеген шулай һөнәрләр аша буыннан буынга җиткерә. Бердәмлек, татулык, тынычлык шуннан башлана. Аның кыйммәтен без көн сайын тоеп торабыз. Я хочу сказать, что дружба, согласие, мир, взаимоподдержка начинается вот с таких праздников, с таких мероприятий. Она гостеприимный, прекрасный. Кунакчыл һәм күп милләтле Татарстанга бүген Россия төбәкләреннән килделәр. Аларның һәммәсе уникаль нәрсәдер белән аерылып тора. Без бер-беребезнең шул асыл сыйфатлары белән соклана беләбез. Бу дуслыгыбызның төп нигезе дә. Чын самавырдан чәй эчәргә, борынгы музыка коралларында уйнап карарга, мәсәлән, булары әле безнең эрга хәдәр карый ди Түбән Новгородтан килгән оста. Аның уенчыклары балчыктан әйдәгез уйнап карыйк. Булып чыкмый. Ә ни өчен су кирәксең? А вы попробуйте. Фарат Ханбеков исә кешеләрне музыка белән сихәтләндерә. Ярминкәгә ул төрки халыкларының уен коралларын алып килгән, һәрберсен үз куллары белән ясый. Яңгыр таяклары. Нәрсәгә кирәк ул яңгыр таягы? Ул, во-первых, нервы успокаивает. 3 көн эчендә Спас ярминкәсенә 200 меңләп кеше килер дип көтелә. Тамырлары белән 19-нчы гасырга барып тоташкан бу бәйрәмдә ел саен Кыңгырау чыңы фестивалендә үткәрәләр. Ә иҗади төркемнәр чыгышы Алабуганың тарихи урыннарын моңга күмде. Алабугадан Айгөл Бәдретдинова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Әлеге саат кәменә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иң элек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз Данил Мастерга, кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Август ахырына кадәр китереп бирү, фоторга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эште проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефоны 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш, бөгелмә, баулы Ознакайда көн аязучан булытлы булачак. Җылы атмосфера фронты һәм антициклон тәэсирендә республикабызда явым-төшемнәрсез һәм кояшлы көннәр дәвам итә. Кайбер районнарда температура 30 градустан арта, төньяк көнчыгышта көндез 26 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Мензелеста көн аяз һәм кояшлы булачак. Ял көннәрендә температура күтәрелә, аеруча көнчыгыш районнарда нормадан 8 градуска артык була дип кисәтә синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта иртән көн бераз булытлап торса да, көндез аяза, явым-төшемнәр көтелми. Көньяк көнбатыш Болгар, Бош, Чүпрәлдә кояшлы көн көтелә, җилкән яктан уртача тизлектә исә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта аяз, кояшлы һәм җылы булачак. Бу көннәрдәге тотрыксыз һава торышының метеобәйле кешеләргә тәэсире көчле, сәламәтлегегезгә мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль филтр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм bunlar белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән.
В Докторост обращаются с самыми тяжелыми заболеваниями позвоночника и суставов. Более 70 тысяч пациентов нам удалось спасти от необходимости проводить операцию и ставить протез. Приходите в Докторост, убедитесь, что вернуться к жизни без боли – это просто. Абитуриентлар игътибарына Россия Ислам институты 2021-2022 оқу елына журналистика, лингвистика, теология юнәлешләр буенча кабул итүен дәвам итә. Документларны 9 августка кадәр тапшырырга мөмкин. Белешмәләр өчен Казандагы телефон 251 01 55. Казанда явым-төшемнәр көтелми 28 градуска кадәр җылы. Көньяк-көнчыгыштан талган җил. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 47%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар. Хәерле бәрәкәтле ял көннәре телим сезгә. Исән-имин булыгыз.